Müsағит Хабибуллин. Илшегә үлем юк. Кишер мине бикәм, мин кичә. Үт түрдән, диде бикә. Бире кил, әммә көтеп ала алмады. Үзе үк аңа таба атлады. Күкрәгенә башын салды. Бикәм, әйтмә бер сүздә әйтмә. Мин синеке. Кичә мине бәйләп ташладылар. Сөйләмә ул турыда, син исән. Тиздән без моннан китәрбез, үз илебезгә, туган далабызга. Мин синең янда басып торганымны гына хәтерлим. Башыма да сукмадылар кебек. Ят нәрсәдә иснәтмәделәр шикелле. Тәмам аңым җуйганмын. Бикә башын күтәреп Баһадирның күзләренә карады. Шушы мизгелне күптән көткән иде. Киң җилкәле, типсә тимер үзәрдәй сәламәт таза Баһадирның шайтан каршысында мискенләнеп калуы, хәзер исә гаипле кеше сыман бикә алдында акланырга тырышуы көлке иде. Әмма бикә көлмәде. Иң мөһиме, алар исән һәм кабат очраштылар. Хәзер инде аларны берәү дә айыра алмас. Һичкем, хәтта әмир үзе дә. Баһадир бикәне кулына күтәрде, кая илтергә белми торды. Бикә көлемсерәп: "Мин курыкмыйм, Баһадирым. Мине шайтан үзе күтәреп йөртте", диде. "Әнә тегендә алып кер. Шаршау артына." Егерме җиденче бүлек. Җикмәргән берәүгә дә күренмәскә тырышты. Әмир Хаҗи урманына килеп төпләнергә ниятләгәч, ул ишләрен беренче очраган аланлыкта калдырды да якын тирәне әйләнеп килергә булды. Әмир Хаҗи урманнарында кашкыннар яши. Үткән-сүткән сәүдәгәрләрне бурчыйлар. Әмма ни хан, ни әмир кашкыннарны эзәрлекләмиләр, дип сөйләгәннәрен ишеткәне булса да, моның сәбәбен белми иде Җикмәргән. Ни өчен кашкыннар бу урманда тыныч яшәргә тиеш? Бармы алар биредә? Әллә кеше куркытыр өчен генә сөйлиләрме? Менә ничә көн инде аны угланнары белән абасы Тубыкбай эзәрлекли. Абасы Тубыкбайдан 1000 азат, аның ишләре 2 дистәдән дә артмас. Шуңа күрә Җикмәргәннең абасы белән очрашасы килми иде. Эзәрлекләр дә изенә баса алмагач борылып кайтып китәр, дип өмет итә иде. 2 көн буена алар шушы урманда тулгандылар. Урман Җикмәргәнгә ошады. Кышкырт күп, качып ятарга тарлавыклар бар. Кашкыннарны түгел, 2 көн буена урманда тулгансалар да бер генә адәми затны да очратмадылар. Идел белән Шулман елгалары арасындагы бу урманны күзәтергә Әмир Хаҗиның кулы җитмиме, кашкыннар аңа зыян китермиләрме? Җикмәргән моны ачыклый алмады. Ярты көннән артык урманда тулганды Җикмәргән, ник бер җан иясен очратсын. Бу хәл аны бераз шомга салды. Җир иясез, ат йөгәнсез булмый. Монда исә гелән адәм аяк басмаган диярсең. Кояш ауша башлагач кына Җикмәргән ишләрен калдырган аланга кайтырга дип борылды. Тик күпме генә шамалап йөрмәсен, ишләрен таба алмады. Аваз салырга курыкты, ят урманда кемгә тап булмас. Аннары я әмир, я хан, иң яманы Тубыкбай абасы азатларына очрауы бар иде. Кыскасы, сак булу хәерлерәк хәлдер. Тиздән ул ишләрен табар, шамалап бара. Бераз гына булса да барыр юлы истә калган. Инде иңгер иңеп, караңгы төшә башласа, куркыныч булса да сүрән салыр. Их, дала булса икән ул. Далага килеп чыктымы, Җикмәргән үзе аңлап бетермәгән ярсыну, ашкыну тоя иде. Аты да иясенең теләген сизгәндәй, киң далага килеп чыгуга җилне узардай булып шаба башлый. Монда куе агачлар арасында сирәк-мирәк кенә аланнар очрый. Җикмәргәннең шул аланны күрүгә дә сулышы киңәеп киткәндәй итә. Шундый аланнарның берсенә туктап, атыннан төште, җиргә ятып, ят тавышлар ишетмәмме дип тыңлады. Юк, тынлык. Ул бу ишетелми. Җикмәргән күтәрелеп күккә карады һәм таң калды. Зәп-зәңгәр иде күк йөзе. Атын тышаулап тормады, йөгән тезгенен ат бәкәленә бәйләде дә куе үлән өстенә сузылып ятты. Җирән кашкасы кетер-кетер ашый башлады.
Куе зәңгәр күк йөзендә анда-санда гына болытлар йөзә, өздереп сандугач сайрый. Тынып кәккүк кычкыра, ул да түгел, куркынып калган сайыскан шаркылдый башлый. Ниндидер жанвар якынаюын сайыскан гына түгел, ат та сизә, ул башын күтәрә, колакларын торгыза һәм минем монда иямдә бар дигәндәй тавышлы итеп пышкырып куя. Йөгән тимерләрен зеңләтеп ала. Бу аның биредә синнән дә көчлерәк зат бар диюе иде күрәсең. Атның пышкыруын, колакларын торгызып агачлар куйлыгына карап торуын күреп, иясе дә терсәгенә таянып күтәрелде, тирә-ягына карангалап алды. Иясенең тыныч тавыш белән ни баранда дип дәшүе атны чынлап та тынычландырды бугай. Ул янә йөгән тимерләрен зеңләтеп алды һәм янә үлән кимерә башлады. Җикмәргәнгә уйланырлык иде. Ни эшләргә тиеш ул? Сәлим хан алдына барып баш орса, һичшиксез аны сарай мәргәне итәр. Иллә абасы Тубыкбай белән арасын бозмаска теләп, тотып аңа тапшыруы да бар иде. Бу хәлне дә һич тә булмас димә. Димәк, Сәлим хан алдына барып баш орырга ашыкмаска кирәк. Ашыкмыйча ни кылыр? Казак кашкын булып урманда яшәсенме? Әллә соң Әмир хаҗига барып йыгылыргамы? Аны ипле кеше диләр. Җикмәргән сикереп торды да йөгән бавын ат ялына ташлап, өзәңгегә аягын куйды. Шул мәлдә ул агачлар арасында басып торган бер затны күрде. Әдәми зат аны күзәтә иде, кулында ук куйган җәясе. Җикмәргән азатны күрмәмешкә салышты. Атына атланды да акрын гына аланнан чыга торган сукмакка таба кузгалды. Сәер бер халәттә иде ул. Аның әдәми затка бер әйләнеп карыйсы, бер ял өстенә ятып, бу тирәдән жан фәрманга шабасы килде. Аты да иясенең карарын көткәндәй акрын гына атласа да, эштән ашкынып тора иде. Хайван булса да, ул да күрде җәясенә ук илгән азатны. Ук аның иясенә тимәгән хәлдә аңа тию бар иде. Агачлар сирәгәя башлауга Җикмәргән тизгенен тарта төште. Җирән кашка шабып китәргә җыенды, шул чак мәргән каршына ат менгән 3 азат килеп чыкты. Юлчының аты юнәлгән юлы кай тарафка дип сорады унбаш алгарак чыгып. Абасының азатлары аны эзлиләр дип уйларга өлгерде Җикмәргән. Димәк, агач артындагы азат та буларныкы булган. Укка алмауларының сәбәбе абасы терләй тотарга кушкан. Күз ачып йомганчы Җикмәргән кылышын чыгарды һәм каршындагы азатларга ташланды. Тегеләр моны һич тә көтмәгәннәр иде булса кирәк, атларын читкә кайырдылар. Ул арада Җикмәргән алар яныннан узып китте һәм тулпарына "Алдыр, алдыр кашкам" дип кычкырды. Ат иясен аңлады, сөлек кебек сузылып шапты. Тиздән ул иясен елга буена алып чыкты һәм яр буйлап җилдерде. Бер тын шапкач, Җикмәргән атын тыя төште. Атыннан төшеп, куа килмиләрме дип, колагын җиргә куеп тыңлап карады. Куа килүче ишетелмәде. Шик юк, азатлар аны эзли. Бәлкем әле абасы Тубыкбай да ерак түгелдер. Абасы аңардан үч алырга тели, үтерүе дә бар иде. Азатларга Тубыкбай да, Җикмәргән дә барыбер. Алар кемгә буйсынса да буйсынучылар. Җикмәргән әле бәлкем аларга якынрактыр да. Бергә үстеләр, шул ук вакытта Тубыкбай баһадирларыннан да куркалардыр. Азатларның укка алмауларын шуннан гына күрде Җикмәргән. Сәлим хан тарафыннан иркәләнгән Тубыкбай һич кем белән исәпләшми. Үз баш карар кыла, үзенә буйсынмаган азатларның башларын кисәргә дә күп сорамый иде. Җикмәргән атына атланды. Уратыбрак янә урманга юнәлде. Дала аңа бүген куркынычрак иде. Ашык җирдә аны күрергә тиеш түгелләр. Куе урманга килеп кергәч, Җикмәргән атның тизгенен җибәрде. Хайван үзе кая тели, шунда алып барсын. Аның язмышы минем язмыш. Һәр хәлдә аты ишләрен тизрәк табар шикелле иде. Кечкенә бер аланны узды, икенчесенә туктамады. Куе агачлар арасыннан бара торгач, ниһаять, өченче зур гына аланга килеп чыкты. Таныш алан кебек, алан уртасында кам басып тора. "Тукта", диде ул Җикмәргәнгә таягын күтәреп. Җикмәргән атын туктатты, сикереп җиргә төште.
Сәләмә киемнәр кигән, муенына төрле шылтыравык әйберләр таккан, кам таягы шына тиен койрыгы бәйләгән, сырма итәкләренә бүре, төлке, куян, жыфар, сусар, тагын әллә нинди җәнлекләрнең койрыкларын таккан, башына тубал кадәр бүрек кигән камны күрүгә, җикмәргән кыю рәвештә аңа таба атлады. Нидер сизенеп кам каша башлады. Җикмәргән яшен тизлеге белән камга аркан ташлады. Һәм бауны сава-сава үзе янына тартып китерде. Син кем? Кайсы төбәк камы? Урманда кемнән качып йөрисең? Тимә миңа, Батыр. Минем берәүгә дә зыяным тигәне булмады. Мин монда шәйх игәнәй мөритләреннән качып йөрим. Алар мине суга батырып үлтерергә иттеләр. Качып кына кытылдым. Инде хәзер икенче берәүнең кулына килеп эләктем. Беләм, мин шәйх игәнәй мөритләреннән качып йөрсәм, син хан азатларыннан сакланасың. Кайдан беләсең? Мин барысын да беләм, Батыр. Тиздән Болгарга зур яу килер. Батырлар яуда кирәк. Ә сине абаң урманга качарга мәҗбүр итте. Тәңре барысын да күрә. Сине хәзер урман бетереп, абаң Тубыкбай азатлары эзли. Кайдан беләсең, кам? Кам барысын да күрә, барысын да белә, җикмәргән. Кам ишләреңне турап ташлаган кешеләрне дә белә. Кем турады, кайда? Син барысын да күреп тордыңмы? Җибәр мине, Батыр. Миңа булай сөйләшүе авыр. Җикмәргән арканны бушатты, кам аягына торып басты. Бар, кам, китә күр. Кем белә, бәлкем Ходай безне тагын очраштырыр. Кайда дип сорама, үзең беләсең. Хан кулына яисә абам кулына эләксәк, икебезне дә дар агачына астырыр. Мәгәр мин шуны аңламыйм, кам. Шәйх игәнәй мөритләренә нигә кирәк син? Син хәзер халык өчен карашкы гына иш. Аннары аларда корал да, атлар да юк. Ялгышма, Батыр. Шәйх игәнәй мөритләре көн-төн уктан атарга, кылыч белән эш итәргә, аркан ташларга, сөңге ыргытырга өйрәнә. Шәйх игәнәй мөритләре хәзер хан азатлары кебек үк хәрбиләрдер. Алар азатлар кебек үк корал йөртә, яшереп, итәк астында. Мөритләргә тап булма, Батыр. Җикмәргән камны янә күздән кичерде. Түшенә ялтыравык тәңкәләр, төрле төстәге шүпрәкләр, шылтыравыклар таккан жан иясенең кыяфәте генә түгел, үзе дә көлке тоелды. Җикмәргән камның тәңкәләренә генә кагылган иде, шул мәлдә аны кам баш аша ташлады да өстенә менеп бугазына тезе белән басты. Җикмәргән бер мәлгә исенә килә алмый торды. Ни булды аңа? Яңа гына кам алдында басып тора иде, инде аның астында, җирдә ята. Җикмәргән шарасыздан шаркылдап көлеп җибәрде. Моны һич тә көтмәгән кам сикереп торды да, артына әйләнеп карамастан, урман куелыгына йөгерде. Җикмәргән сикереп торды. Әүвәл ул камны уктан алырга теләде, ләкин бу уеннан шундук сүтелде һәм баш очыннан очып барган ала карганы атып төшерде. Агачлар арасына килеп керүгә, артына әйләнеп караган кам Батырның очып барган кошны атып төшергәнен күрде дә, шып туктап калды. Батыр җикмәргән. Җикмәргән кам, җикмәргән. Ышан, сине урман бетереп, Тубыкбай абзаң эзли. Ишләреңне тураучы да ул. Исән чакта Казан елгасы буйларына кач. Анда үзеңә ишләр табарсың. Кам, әйткәнең хак булса, кулың булырга ризамын. Мин бер кайшанда бер кемгә дә ялганламадым, җикмәргән. Ишләреңне үлтерүчеләр әле ерак китмәде. Абаң елга кичү янында кунарга булды. Үч алыйм дисәң, төн бүген караңгы булыр. Мин сиңа ышаныйммы, кам? Бүрене ат белән, куянны эт белән куалар, җикмәргән. Сак бул, абаңның сиңа ачуы ямандыр. Сәлим хан да Тубыкбай абаңа сине тотып бирергә вәгъдә иткән. Тубыкбай башыңны кисеп китерүчегә 1000 ат ышандырган.
«Мең баш ат!» дип гаҗәпләнде Җикмәргән һәм җәясенә угылып әйләнә тирәсен карап чыкты. «Юлың уң булсын, батыр егет. Иртәгә иртән кам сине ошбу аланда көтәр». Сәйер кам куя агачлар арасына кирип югалгач, Җикмәргән аты янына килде, ял астына кулын тыгып, бер тын уйланып торды. Нишләргә тиеш ул? Абасын куарга чыксынмы, әллә барысына да кул селтәп, Казан елгасы аръягындагы урманда көн күргән кашкыннар янына китсенме? Юк. Әүвәл ишләрен табарга, бу хәлнең булганына инанырга, аннары үч алырга. Үч. Җикмәргән сикереп атына атланды, җилле генә юырттырып, Чулман тарафына юл алды. Камга ышанды да, ышанып та җитмәде. Абасы чынлап та аны эзләп йөриме? Ни тели ул аңардан? Аңа комачауламый, илдән чыгып китте, җир сорамыйла баса инде. Ефәк юлын сакларга алынмый, ләкин абасының аннан кытыласы килә. Ни өчен? Ялгызы калырга телиме? Угланнарына урын әзерлиме? Ни кылыр бер ялгызы калып? Бер угланнарына таянырга исәбеме? Ат юлны яхшы белгәндәй, җилле генә юыртып бара. Тиздән елга да күренер, ләкин Җикмәргән атын кисәк борды да, ишләрен калдырган якка таба чапты. Ул башта барысын да үз күзләре белән күрергә тиеш. Абасы чынлап та ишләрен турап ташлаган булса, ул аңа моны кичермәс. Ишләре яшеренгән төбәккә якынайган сайын ярсына, күңеле гасабилана башлады. Кисәк ул кам әйткән хәлгә ышана калды. Гәрчә ишләрен бик уңайлы урында калдыруына инанса да, Мәргәнгә кинәт курку килде. Абасы ишләрен очраткан булса, кызганмас, барысын да турап ташлагандыр. Ләкин ишләре үткен күзле Мәргәннәр тиз генә бирешмәсләр. Урман яклап, өске тарафтан өсләренә кисәктән килеп төшкән булсалар, харап. Кылычларын да чыгарырга өлгерми калулары бар иде. Сөйләшүләре буенча алар аны бер каяда кузгалмыйча көтеп торырга тиешләр иде. Ни өчен берәүсен дә үзе белән алмады? Кызганды, ял итсеннәр дигән булды. Бу хәлдә янә үкенү тойды Җикмәргән. Менә ул тарлавык. Тарлавык буйлап бер авык барасы да сулга борыласы һәм зур булмаган алан. Күрде дә Җикмәргәннең тыны кысылды. Үз күзләренә үзе ышанмый торды. Анда сонда ишләренең мәетләре ауный. Аларны унлап бүре бутарлап ята иде. Йырткычлар шул кадәр мәет ашау белән мавыкканнар ки, Мәргәннең килеп чыгуын сизми дә калдылар. Явыз жанварларның киткәнен көтеп, агач башларында кызгын сайысканнар, ала каргалар сабырсызланып утыра. Агачлар арасында аш төлкеләрнең күзләре елтырый. Ат менгән кешене беренче булып сайысканнар күрде. Кытырынып шаркылдарга тотындылар. Ахыр аны күреп төлкеләр таралыша башлады. Бүреләр исә һаман мәетләрне бутарлый. Җикмәргән җәясенә ук артыннан ук илде. Тарлавыкта унлап бүре, аларның берсе дә моннан чыгып китә алмас. Ул бүренең баш ширәбенә атты, күбесенең күзенә тигезде. Тик алданрак ашарга керешкән сизгер ана бүрегенә ук җәя тоткан җайдакны күреп, тешләрен ыржайтты һәм Җикмәргән ягына сикерде. Ярсынып ат кешнәде, Җикмәргән кашкам дип кычкырды. Мәргән бүрегә ошып килгән кошка атканда ятты. Бүренең тешләрен ватып кергән ук сынды, иллә тамагына кирип кадалган ук аның кутын алган иде инде. Йырткыч ат аяк астына диярлек килеп төште һәм бер-ике тапкыр тартышып алды да тынып калды. Аты пышкырына артка чигенде. Җикмәргән атын тынычландырды да атыннан төште, үлгән бүрене тибеп бер читкә ташлады. Аннары явыз бүреләр тарафыннан бутарланган әдәм мәетләре, төрле рәвештә аунап яткан бүреләрне күрде дә ике кулы белән йөзен каплап, үкереп еларга кереште.
Кисәк ул кылычын тартып чыгарды һәм ярсынып бүреләрне турарга тотынды. Торлавы кан исе, агач башлары кызгын карга белән тулды. Җикмәргәннең күзләрен кан баскан. Ул әле бер бүре янына ташланды, әле икенчесенә, барысында турап таптап бетергәч кенә туктады да, дөп-дөп типкән йөрәген тыя алудан гаҗиз калып, мәйетләргә янә бер күз йөртеп чыкты. Мәргәннең кулындагы кылычы үзенә корбан эзли һәм җиңелчә дерелди иде. Бүреләргә булган ашу әкрен генә кайтты. Ишләрен үтерүче бүреләр түгел, абасының азатлары иде. Ул хәзер үк аларны куа чыгар, җитәр һәм соңгы тамчы канына хәтле орышыр. Җикмәргән абасы янында 1000 азат булса да тиз генә бирешмәс. Башта ул аларны уктан алыр, аннан сөңгегә утыртыр. Ахыр кылыч белән орышыр. Бугазларына тешләре белән ябышыр. Менә шуннан кузгалмыйча үч ала алса икән ул алардан, инде хәзер нишләргә тиеш? Куа китәргәме? Җикмәргән талымсызланып аның китүен көтеп торган кызгыннарга, ала каргаларга, сиртмә койрыклы сайысканнарга карады. Агач араларындагы ач төлкеләргә күз төшерде. Кем яратты икән бу дөньяны? Нигә бар жан иясе бер-берсенә үлем тили? Көчленеке, гайрәтленеке, куәтленеке замана. Әллә соң абасына буйсынмыйча начар иттеме? Абасы азатлары аның ишләренең коралларында салдырып алганнар иде. Булгарда борын заманнан бирле азатны корал киеме белән күмәләр. Ә монда уятларын югалтып, ишләренең ук савытлары, садакларына чаклы җыеп алганнар. Җикмәргән кулакларын торгызып иясенә карап торган аты янына килде. Ат башын кычаклап, бер тын уйланып торды. Шуннан яр кырыена таба атлады. Зур булмаган чокырны күреп, кылычы белән ярсынып кабер казырга тотынды. Башта ул киемнәрен салмый казыды, ахырда күлмәктән генә калып, шактый тирән кабер өлгертте. Балчыкны ул өскә калканы белән чыгарды. Кабер өлгергәч, урман артына тәгәри башлаган кояшка бакты. Кояштан кан сава кебек иде. Җикмәргән берәм-берәм ишләренең мәйетләрен кабергә ташыды. Ул күтәргән берсенә аты исеме белән күз яше аша дәште. Белгән дугасын укыды. Тәкъдирен вакытсыз тапкан ишенә тыныч йокы теләде. Барысында кабергә ташыгач калканы белән күмде һәм дәү балчык иеме кырына тезләнде дә һәммәсендә күз алдыннан уздырды. Ишләренә ул әйтер сүз тапмады. Мәргән аларны түгел, бары тик бер үзен гаепләде. Үзе дә алар янында калган булса, ихтимал, абасы азатларны үтермәгән һәм аш бүреләргә калдырмаган булыр иде. Бите буйлап кайнар күз яше акты. Ул күз яшен сөртмәде. Тәмам акылдан шашар хәләттә иде. Утырган саен ачуы кабарды, үч алу теләге, ашын нәфрәт тамак төбенә тиер булып тыгылды. Торды. Калканын кабер өстенә куйды. Ике ягына 2 ук салды. Янә баш иеп, бер тын басып торды. Ниһаять, аты янына килеп, өзәңгегә аягын куйгач кына, җеп үзәрлек хәледә калмавын тоеп, бер авык тынып калды. Янә үч алу теләге йөрәген өздереп алды. Иясенең хәлен белгәндәй, ат ал аякларына тезләнде. Җикмәргән атына матур-матур сүзләр әйтте, кешегә зарлангандай зарланды. Аңламадымы аны җирән кашкасы? Белмәде. Мәгәр шул моңзардан соң эше бушап калган кебек булды. Ул арада иңгер инде, җикмәргән көнчыгышка таба юл алды. Ул аларны куып җитәргә тиеш. Җикмәргәннең камны күрәсе килде. Ул аңа хәзер ышанды. Абасы ерак китмәгәндер, чынлап та, елга буенда ял итәдер. Тубыкбай аны тотса, бөтен халык алдында хөкем итәр. Жазаның да бик яманын сайлар. Башкаларга гыйбрәт булсын өчен ат койрыгына тактырыр, таш атып үтерттирер, хәтта күмәргә дә рөхсәтен бирмәс. Урманга, бүреләргә ташлатыр. Булгар өчен җикмәргәннең үлеме ил өстенә килгән афәт түгел иде түгелен. Булгар өчен 10 азат һәм бер мәргән күлмәктән суырып алган бер карыш җеп кенә. Әмма күлмәк таман булсын өчен бер карыш җеп тә үз урынына кирәк икән. Сәлим хан моны соңрак аңлар. 2 елдан урыслар яу белән Булгарга килгәч. Хәзер исә ул үз сүзле,
Баш имәс батырларны зинданга яба, башларын кистерә иде. Кашкын азатлар Сәлим ханның кан дошманына әверелде. Ул аларны рәхимсез рәвештә эзәрлекләде, тоткыннарын рәхимсез рәвештә асты, кисте, ат койрыгына тактырды. Тубыкбай инесе Җикмәргән Сәлим хан өчен нәүбәттәге кашкын батыр гына иде. Төнлә ниндидер инеш буенда кунды, абасы Шулманны кичкән булып чыкты. Иртән ул эзләп тә кичү тапмагач, елганы аты белән йөзеп чыкты һәм очраткан бер кешедән абасының азатлары еракмы, бу тирәдән күптән уздылармы дип сораша, Ык елгасына таба шапты. Аның исәбенчә, абасы бүген шул төбәктә кунарга тиеш иде. Икенче көнне кичен ул ниһаять эзләгән азатларын күрде. Ашыкмы иде абасы, туганы Җикмәргәнне тота алмаса да, үч алды. Аңа ияреп киткән азатларны турап, бүреләргә бутарларга калдырды. Җикмәргән абасы азатларына күренер-күренмәс кенә барды. Шунда бер хикмәтле нәрсәне абайлады. Азатлар арасында әсирләр дә бар иде. Кайдан? Кашкын азатларын Сәлим хан биреп җибәрде микәнни? Тубыкбай аларны үргәнич сәүдәгәрләренә кыл итеп сатып җибәрәчәк. Кыл тамгасы салынган кешегә булгарга әйләнеп кайту юк. Аны берәү дә азат итеп тә, хезмәтче итеп тә алмый. Иясе тапса, бәләдән башаяк. Кашкыннарны бер-берсенә бау белән бәйләгәннәр, җәяү куалар. Ниһаять, Җикмәргән абасын да күрде. Тегесе йөз башына нидер әйтте дә, жан сакчыларын алып, Ыкны кичте һәм шаптырып тауга менеп китте. Әүвәл Җикмәргәннең абасын куып җитәсе һәм аңардан үч аласы килде. Иллә алар күбәү иде. Ул бер үзе, дуамалланып башын әрәм итүе бар иде. Китә бирсен абасы, ул калганнардан үч алыр. Ләкин калганнардан кем гаепле? Абасы кытырта ишаларны, аның ишләрен үтереп, урманда бүреләргә калдырырга буйыра. Җикмәргән куе әрәмәлектә туктады. Кич кунарга калган меңбаш азатларын күзәтә башлады. Бавырчы азатлар аш әзерли, бір ишесе елга яры өстенә кырын төшкәннәр дә мәзәк сөйли, шаркылдап көлешә. Кашкыннар исә бер-берсенә бәйләнгән килеш тыныш кына яр буенда утыра. Кояш байыды, күп тә үтми иңгер инде. Җикмәргән атын тышаулап җибәрде дә куаклар арасыннан абасы азатларына таба атлады. Азатлар ит кимереп утыра. Атларын болынга җибәргәннәр, караучы да куймаганнар. Ышаналар, бу төбәкләрдә кашкыннар юклыгын беләләр. Чөнки талар нәрсә юктыр бу җирләрдә. Булгарның олы калалары Идел, Шулман, Җаек буйларында. Ык буйларында исә иген игүчеләр, мал тотучылар көн күрә. Аларның күбесе Тубыкбайга, бер ишесе Әмир хаҗига ясак түли. Йөзбаш, кашкыннарга да ит бирикме? Бирегез, алар да кеше, бирегез бир. Менә булары кеше түгел инде Йөзбаш. Тиздән аларга Тубыкбай тамга сугар. Сукмаган хәлдә үргәнеш сәүдәгәрләренә сатып җибәрер. Син азатым булай бик кәпрәймәле. Кем белә, синең дә шул көнгә калуың бар. Кичерә күр Йөзбаш, булай гына мин. Хак, алар да кеше. Эй, бавырчы, кашкыннарга да ителәш, дип кычкырды ашчы Азат. Җикмәргән аларның барысын да танып бетермәсә дә, күбесен күреп белә иде. Алар да аны таныйлардыр. Аңарга алар янына чыгарга ярамый. Җикмәргән куйныннан корт юмарламы чыгарды да кимерә башлады. Ни кыласын белми иде ул. Иллә ни дә булса кылыр. Азатларның берсе тамагы туйгач курай уйнап җибәрде. Икенчесе җыр башлады. Кая китте икән абасы 100 азат белән? Бирдә бер кирмәндә юктыр. Иген игүче бер тасларгамы, мал асрап көн күрүче мәләкәсләргәме, я булмаса авыл-авыл утырган кыпчакларгамы? Әллә соң шәшкә ана янынамы? Аны бу якларда тора диделәр. Ни генә булмасын абасы кире әйләнеп кайтыр. Аннары кемдә булса, ул яшеренгән куаклар янына килми калмас. Йөзбаш янында Куштан Сарбай да бар ахрысы. Нишләп йөри Куштан Сарбай? Кая бара? Тубыкбай авылына шәйх итеп алып китте мәллә үзен. Нигә дәшми? Әйтерсең авызына су капкан. Сәлим хан сараенда хезмәт итмәсә дә, Куштан Сарбай шәйх игәнәйнең иң якын мөриде иде. Хәзер ул, димәк, абасында.
Аның авылында үгет нәсихәт алып барачак. Уланнар укытачак. Сәлимхан Тубыкбайга авылында мәктәп ачарга кушкандыр. Я булмаса, шәйх игәнәй фатихасын биргәндер. Җикмәргән сабый чакта ук түземле булырга өйрәнде. Хәрби уеннарда ул бик озак яшеренеп ята алды. Бүтәннәр түземлекләре җуелып, атылып килеп чыкканда, ул бик озак чыкмый ятар, нык яшеренер, аны һәр чак 7-8 кеше эзләр иде. Аның шулай озак яшеренеп ятуына ишләре үпкәләрләр, аның белән уйнамас дәрәҗәгә җитеп ачуланышырлар иде. Иллә Җикмәргән хәтта сарай мәктәбенә килгәч тә бу гадәтен ташламаган һәм баһадирлардан һәр чак мактау сүзе генә ишетер иде. Уктан алуны инде әйтеп тә торасы юктыр. Ул сарай мәктәбенең иң дәрәҗәле мәргәне иде. 10 яшендә Җик укны укка утырта башлады. 12 яшендә уктан алу осталыгы өчен ханнан бүләкләр алды. Мәктәпне бетергәндә аңа Сәлимхан үзе Мәргән исеме бирде. Шул көннән алып Җик атына Мәргән сүзе өстәлде. Үсә-исәя төшкәч, Җикмәргән мондый хәлләрдә тагын да сабырлана төште. Ауга барса, алыр җәнлеген көтеп, көн озын утырыр. Иллә теләгенә ирешми кайтмас иде. Монда да ул көтәр, берәрсе бире килер, килми калмас, чөнки Җикмәргән урынны бик белеп сайлады. Кеше күзенә бик шалынмый торган куаклар шыкыррак урын. Тышка чыгасы кеше моннан да җайлы урынны тапмаячак. Иңгер иңше ике күзем күрше дип бала чактагы әйтемнәрне такмаклап утырды Җикмәргән. Әһә, әнә берәү килә дә. Менә шулай. Кил, бире кил. Тагын да бирерәк дип утырды батыр егет. Ул корбанын тотарга җыенган җанвардай бераз күтәрелә, кулына алган ефәк бауны җайлый төште. Азат һич ни уйламый утырды. Шул мәлдә аның муенына бау ташланды. Җикмәргән Азатны тартып китерде, күзләре акая башлавын күреп, авызына чүпрәк тыкты. Бауны бушатты. Аннары тегенең ыштанын күтәрде, бауын бәйләде дә үзе белән әйдәде. Шактый җир киткәч кенә ул аның авызыннан чүпрәкне алды, кулларын чиште. Җикмәргән, диде әсир Азат көчкә сулыш алып. Башың ике булмаса кычкырма. Мин сорыйм, син җавап бир. Килештекме? Баш өсте, Мәргән. Килешми буламы? Син монда, абаң сине әллә кайларда урман бетереп эзли. Бер гаепсез кешеләрне турап ташладык. Абам ишләремне таныдымы? Танымый буламы, Җикмәргән? Үзе кадап йөрде. Миннән киткән һәр Азатны шушындый үлем көтә дип янады. Чатыр янында нинди әсирләр? Кая алып барасыз? Тубыкбай Баһадир ханнан алды. Мин аларны көтүче итәм ди. Далам зур, малым күп, көтүчеләрем җитми дип зарланды. Атың ничек? Артык мин, Мәргән. Анам бәби таба-таба туйгач кына Ходай аңа тагын бер бала биргән. 12 янына 13-нче итеп. Шуннан исемемне Артык дип кушканнар. Менә нәрсә артык? Сиңа бары тик 2 юл бар. Беренчесе минем белән китәсең, икенчесе китәм, Мәргән, китәм. Ярый, ышанып карыйк. Син хәзер ишләрең янына бар. Абам кайткандыр. Тирмәсенә кер дә әйт. Җикмәргәннең ишләрен үлтергән өчен сине Тубыкбай Баһадир кыямәт көнендә дә кичермәм дип ант итте диген. Шул. Әйт яна. Үлем сорар дип әйтте диген. Җибәрмә абаң каршына Җикмәргән мине, җибәрмә. Мин аңардан куркам. Иң әүвәл моның өчен мине атам кичермәс. Аннары абаң да. Атам мине яратмый. Анам вафат булгач, яшь хатынга өйләнде. Атам ауга киткәч, үгияни мине үз янына алып керде. Шуннан җай килгән саен минем янга керә башлады. Атам шикләнә, сизенә дип уйлап, мин аңа шул хакта әйтә яздым. Атам шундук аңлады һәм өйдән куып чыгарып җибәрде. Ләкин исенә килеп куып җитте һәм Тубыкбайга китереп бирде. Ите сиңа, тиресе миңа диде. Шуннан соң Тубыкбай миңа юньлекен күрсәткәне юк. Сыртымнан камчы эзләре өзелми. Коткар мине, Җикмәргән. Изгелегең гомерем буена онытмам.
Артык, шынмы ялганмы бу хәлләрең? Анысы миңа караңгыдыр. Ләкин беләсең, мин бер нинди дә мәргән түгел инде. Баш иеп Сәлим ханга бардым. Кабул итмәде, мыскыл итте. Юк, син мәргән, мәргән җик. Син хан мәргәне. Барысы да шулай диләр. Нинди генә хәлләргә тап булсак та, бер-беребезне ташламаска ант итик, Артык. Борынгы бабаларыбызча. Җик мәргән уч төбен ярды. Аннары шул ук белән Артык та уч төбен яргач, канлы кулларын кысыштылар. Без хәзер бер туганнар, җик мәргән. Бер туганнар, Артык. Тик абам Тубыкбай белән минем кебек түгелләр. Тәңрем, безне үлгәнче бер туган ит. Орыш кырында да, ил йортта да бер уй, бер теләк белән яшик. Минем киңәшемә мохтаҗ булсаң, тыңла азатыңны, җик мәргән. Абаңнан бүген үч алма. Китсен ул үз юлы белән. Ходай бар ул мәргән, бар. Коткарыйк кашкыннарны да шылыйк моннан. Кашкыннар кирәк безгә, күп, бик күп кирәк. Бары тик шуннан соң гына абаңа яу бар. Мин һәр чак синең яныңда булырмын. Халыкка шын хакыйкатьне ачып салырга тырышырмын. Абаң җир сулары сиңа калыр. Ил башына син утырырсың. Туганны үтерү дәвр ширенә әверелеп бара шикелле мәргән. Әллә ялгышаммы мин, Артык? Абамның шымчысы булып куюң да бар ич синең. Шымчы сине эзләп Болгар калага, Әмир Хаҗи урманнарына барыр идеме, җик мәргән? Бар, атыңны тотып кил, Артык. Минем белән китәрсең. Киңәшеңне тотарга булдым. Ләкин кашкыннарга тимәбездер. Миңа көтүчеләр түгел, азатлар кирәк. Артык, азатлар. Без хәзер бер туганнар, җик мәргән. Бер туганнар, Артык. Тик абам Тубыкбай белән минем кебек түгелләр. Тәңрем, безне үлгәнче бер туган ит. Орыш кырында да, ил йортта да бер уй, бер теләк белән яшик. Минем киңәшемә мохтаҗ булсаң, тыңла азатыңны, җик мәргән. Абаңнан бүген үч алма. Китсен ул үз юлы белән. Ходай бар ул мәргән, бар. Коткарыйк кашкыннарны да шылыйк моннан. Кашкыннар кирәк безгә, күп, бик күп кирәк. Бары тик шуннан соң гына абаңа яу бар. Мин һәр чак синең яныңда булырмын. Халыкка шын хакыйкатьне ачып салырга тырышырмын. Абаң җир сулары сиңа калыр. Ил башына син утырырсың. Туганны үтерү дәвр ширенә әверелеп бара шикелле мәргән. Әллә ялгышаммы мин, Артык? Абамның шымчысы булып куюң да бар ич синең. Шымчы сине эзләп Болгар калага, Әмир Хаҗи урманнарына барыр идеме, җик мәргән? Бар, атыңны тотып кил, Артык. Минем белән китәрсең. Киңәшеңне тотарга булдым. Ләкин кашкыннарга тимәбездер. Миңа көтүчеләр түгел, азатлар кирәк. Артык, азатлар. 28-нче бүлек. Сәлим хан берәүдән дә ярдәм көтмәде. Ул белән үзенә ышанды. Хәтта угланы Әмир Хаҗига да сирәк мөрәҗәгать итте. Акча кирәксә сәүдәгәрләрне кысты, кирмән салдырды, ташчыларга аз түләп кутылды. Оста ташчыларның Үлдәмир Сүздел кенәзлегенә күчеп китүләре табигый хәл иде. 50 соңгы елда Казан каласы салына башлагач, Болгар кала ташчылары шунда таба агылды. Бу хәлгә башта Сәлим хан дәшмәде. Соңыннан исә Болгар каладан йөр ташчылар Казан каласына күчә башлагач, киңәшкә Шәйх Игәнәйне чакырды. Әйе, ни кылырга тиеш ул? Кала салуны үзе башлады. Ә менә ул төбәктәге җир суларны угланы Әмир Хаҗи үз канаты астына җыя башлагач, курка калды. Аерылып чыгуы бар иде угланның. Аерылып чыккан хәлдә ул төбәк җирләр генә түгел, салынып яткан калалар да аның кулыннан китәчәк.
Хәер, шәйх турында да яман сүзләр ишеттергәлиләр. Имеш, кайсыдыр мөриде кызы Назлыгөлгә никах укыган. Кемгә кияүгә чыккан Назлыгөл? Төрле гайбәтләр, сүзләр, имеш-мимешләр йөри иде Назлыгөл турында. Шул ук вакытта бераз шамалы иде Сәлимхан. Кызы Назлыгөл Улуг Мөхәммәд кулында. Улуг Мөхәммәд аңардан илчесе өчен үч алды. Бары тик шул, һәм Сәлимханга барысы белән дә килешергә генә калды. Килешми кая барасың? Улуг Мөхәммәдкә каршы сугыш башлап булса икән. Сугыш дигәннән вәзир Камай да Үлдәмирдән һаман кайтмый. Ә бит вакыт инде, бик вакыт. Ул арада шалмасын шамадан тыш күпертеп ураган шәйх Игәнәй килеп керде. Тыйынкы гына сәлам юллады, утырды, дугасын укыды, битен сыпырды. Аннары яна ханнан сәламәтлеге белән кызыксынды. Аллага шөкер исәнлегем, диде Сәлимхан, вакыты тарлыгын аңлатып. Сиңа киңәшем бар иде, шәйх. Киңәшле эш таркалмас дигәннәр, ханиям. Шәйх Игәнәй дисбесен чыгарды, күзләрен йома төште, иреннәрен кыймылдата дуга укып алды. Һәм яна ханга карады. Янәсе, мин сине тыңлыйм, ханиям. Ул бераз шамалы иде ханны ни борчуын. Камай һаман кайтмый, хәбәре хәтәре дә юк. Моның янына кызы хакында төрле имеш-мимешләр йөри. Иң мөһиме, Андрей Боголюб янына киткән вәзир Камайга ул бу булуы бар иде. Ә шәйхнең белмәгәне юктыр, аның һәр илдә, һәр калада үз кешеләре яши. Ике мөриден Камайга ияртеп җибәрде, бу хакта хан да белми калды. Тылмачлык өлкәсендә тәҗрибәсез Камай мәрхүм вәзир Исхакның сыңар тырнагына да тормый иде. Вәзир Исхакны шәйх Игәнәй яратмады. Шуңа карамастан ул аны хөрмәт итте. Һәр чак төпле фикер йөртер, һәммәсе белән дә итәгатьле итеп сөйләшер, кешене дәрәҗәсенә карап каршы алыр, акылына карап озатыр иде. Халык уракка төште, шәйх. Тиздән гышыр садакасы җыяр көннәр җитәр. Садака бирүдән баш тартучылар да бар икән дип ишеттем. Хакмы шул, шәйх? Хак булган хәлдә нигә мин белмим? Әллә соң җыйган садака ашлыгын мөритләрең яшереп калдырамы? Андый хәлнең дә булуы бар. Аллаһы Тәгаләгә иман иткән һәр адәм садака бирергә тиеш. Шәйх Игәнәй Сәлимханнан бу хәтлесен үк көтмәгән иде. Ул әүвәл аңа кырын күз белән генә карап алды һәм кирфекләрен ярым йомып, дисбесен тарта башлады. Аллаһы Тәгалә безгә гышыр садакасын җыярга язган, ханиям. Ил куәте дә садакага калса, Болгар югалды дияр идем мин. Ил куәте сәүдәдер, гышыр садакасы исә күлмәк өстенә төшкән ямаулык кынадыр. Без ул садаканың уннан бер өлешен казнагызга китерербез, ханиям. Шикләнмәгез. Сорыйсым килә, епископ Габбас ни тапшырасың хан казнасына? Епископ Габбас үз өлешен төгәл итеп китереп тора, шәйх. Аңа минем дәгъвам юктыр. Ә менә синең мөритләрең хакында төрле сүзләр йөри. Берәүсе әнә кызыма никах укыган имеш. Юк, сүздер анысы, ханиям. Ә менә епископ Габбаска сүз әйтергә дә бирмисез, Титан кенәздән куркуыгыз түгелдер иш? Мин берәүдән дә курыкмыйм, шәйх. Епископ Габбас та, син дә хан карамагындагы кешеләрдер иш. Кафир белән мөселманны бер күреп, Аллаһы Тәгалә алдында йөземә кызыллык китерәсез, ханиям. Пак күңелем каралтасыздыр шикелле. Ни сорасам шуңа гына җавап бир әле, шәйх Игәнәй. Үткән атнада мөритләрең ага базарда кафирләрне кыйнаганнар. Бу ни инде тагын? Дошман сүзе, ханиям. Минем мөритләрем гаепсез адәм баласына бәйләнмәсләр. Сабакны мин аларга үзем бирдем. Инде мөрит кемгә булса кул күтәргән икән, мөрит кулы тигән адәмнең тәне тәмухта янмас диләр. Шәйх, моны син Сәлимханга түгел, мәхәллә картларына сөйлә. Белеп торсаң иде, чит ил сәүдәгәрләре миңа үз халкымнан да кадерлерәктер. Ни урысларның, ни яваннарның, ни әрмәннәрнең безгә яманлык кылганнары булмады кебек. Ханиям, чит халык үз халкыңнан кадерлерәк була алмый. Кунак килер дә китәр, халкың белән гомер итәсе. Кан кушып кына кадерле кардәш булып булмый, ханиям. Кешегә әүвәл иман итү кирәктер.
Кафир базарда да, табында да кафир булып калыр. Борынгылар илне 5 сыйфат бизәр дигәннәр. Тугры хан, тугры казый, бай базар, оста табиб, тулы-сулы елга. Булгарда буларның барысы да бар иде. Хәзер ул сыйфатлар берсе артыннан берсе югала бара. Табиб Хәсәнне Улуг Мөхәммәдкә җибәрдегез. Булгар калага ширкәү салдырдыгыз. Җирегезне угланнарыгызга өләштегез. Бирүләре ансат булса да, алулары ай-һай авырдыр. Хәзер әнә угланыгыз Әмир Хаҗидан Казан каласын алып карагыз. Ул анда үзенә бер дәүләт кырып ята. Мөритләрем җибәргән идем, күбесен сак астына алдырган. Шәйх, хәтерем ялгышмаса, Табиб Хәсәнне син үзең Улуг Мөхәммәдкә биреп җибәрергә киңәш иткән идең түгелме? Бәлкем, иткәнмендер дә, ханиям. Мин бары тик киңәш бирүче, сез исә хәл кылучыдыр. Урыс сәүдәгәрләре ага базарны басты. Штапан күчтем сәүдәгәр углы Апанай Булгарда тиңе булмаган остада корал ясарга өйрәнә. Угланыгыз Илһамны кенәз кызына өйләндердегез. Кафир киленнән туган углан Булгар тәхетенә утырырга җай көтә. Илгә яман сүзләр таратырга сәбәп чыгып кына тора. Булгар борын заманнан ук бары тик бер дингә табынды. Ислам дине белән мәмләкәт төзеде. Ислам дине белән дөньяга чыкты. Ислам дине белән белемгә ымтыла. Иншалла киләчәктә дә шулай булыр. Юкса безне кафир басар. Сәлим хан жан сакчыларына ияк какты. Ике жан сакчысы шәйхнең ике ягына килеп басты. Шәйх, колагыңа нык итеп киртеп куйсаң иде. Булгарда мөселманнар да, кафирләр дә, мәҗүсиләр дә яши. Ил байлыгы халыктадыр. Христианнар белән мәҗүсиләрне кысрыклый башласам, беренчеләре Үлдәмир кенәзе канаты астына, икенчеләре төн илләренә күчеп китә башлар. Рум белән сәүдә итүебез яваннар кулындадыр. Фарсы белән сәүдә итү әрмәннәрдә, Табгач белән сәүдә итү шиннарда, урыс белән сәүдә итүем штапан күчтем товары ишләрендәдер. Минем аларның берсен дә югалтасым килмидер, шәйх. Мин синнән, шәйх игәнәй, акыллырак киңәш көткән идем. Ходай Тәгалә илгә бәла каза китермәсен, илдә һәр чак иминлек булсын. Минем теләгем бар тик шулдыр, ханиям. Халкым мине иманы белән түгел, байлыгы белән кинәндерә, шәйх. Иман ул кешенең рухи дөньясыдыр. Байлык исә ил куәте, ил муллыгы, ил тынычлыгыдыр. Байлык ул алтын тимер генә түгел. Байлык ул корал да, батыр азатларда. Сарайымда 50 000 азат тотам. Куәтем җитсә 100 000 тотар идем. Гәрчә төрле кирмәннәрдә, төрле калаларда яшәсәләр дә, алар минем азатларым, минем куәтем. Кенәз Әндеригә эшең пошмасын, шәйх. Мин исән чакта ул бүтән Булгарга яу килмәс. Кияү кеше булганы өчен генә түгел, без бик матур сәүдә итәбез. Сәбәбе юктыр. Әнә шул ук штапан күчтем углы Яким бирмәс. Аннары монда күчеп килгән Апанай да. Әндери кенәз аларны куштаннары итеп тота. Син, шәйх, угланым Әмир Хаҗига тел тидердең. Хак анысы. Углан баш бирмәс булды. Мөстәкыйльккә ымтыла. Әмма әллә кая китә алмастыр. Башта сарайын салып бетерсен әле. Аннары күз күрер. Миңа ул кала бик тә кирәк, шәйх. Күп тә үтмәс, Казан дип аталган ул кала көнчыгыш белән көнбатышны бәйли торган олы базар калаларының берсенә әверелер. Моңа минем иманым камилдер. Китан, ягъни Әндери кенәз үзе миңа баш иеп килер Булгар белән сәүдә итәргә. Дөньяда булмаган шуен кыябыз. Ул да куәтебез билгеседер. Әйтер сүзегез шул гына идеме, шәйхегезгә, ханиям? Шул гына иде, шәйх. Шәйх игәнәй ике ягында басып торучы азатларга күздә ташламыйча ишеккә таба кузгалды. Сәлим хан аны туктатмады. Әйтәсен әйткән иде инде. Әйе, шәйх белән бераз дөрфарак сөйләште.
Ләкин бу кирәк иде. Шәйхнең мөритләре узына башлаган. Büyük қалада булгарлар белән кардәшләшеп киткән яваннарны рәнҗеткәннәр. Сәлим ханның аларны бер дә рәнҗеттерәсе килми иде. Яваннар арасында алтын куллы осталар бар. Алар гаскәргә тиңе булмаган корал ясыйлар. Аннары кайчандыр әрмән шикмәне киеп, үзе дә еш кына шулар урамына барып чыгар иде. Яваннар хан турында бер дә яман сөйләмәделәр. Ә менә хан кардәшләреннән яман сүзләрне ишеттергәләде. Төрле дингә табынган халык арасында йөри-йөри инанды бугай ул. Әдәм баласы нинди дингә табынса да, ахыр чиктә имансыздан күп тапкыр әдәпле, инсафлы, тауфиклы була икән. Әйе, нинди дингә табынса да. Иң мөһиме кешедә иман бар. Ә иманы барның дугасы бар, дугасы барның дугасы бар, дугасы барның капкасы бар, капкасы барның өйе бар. Өйе барның көйе бар, көйе барның киреме бар, киреме барның һөнәре бар, һөнәре барның дуга кылырга түре бар. Иманлы түгел, имансыз кеше яман дәүләт өчен. Хак анысы, Сәлим ханга имансызларны гына түгел, иманлы мөселманнарны да теге дөньяга озатырга туры килде. Иллә ул моны үз иминлеге өчен кылды, теге яки бу дингә табынганы өчен түгел. Бусага баш, шәйх игәнәйне барып кертче. Әйтер сүзем калган. Бар, бер. Ул аны Назлыгөл турында бер нәрсә белмиме дип дәштерде. Мөриде чынлап та хан кызына никах укыдымы, әллә булмаса гайбәтме? Хактыр, халык гайбәт сатарга ярата, әмма 100 гайбәткә бер гайбәтнең шын булып куюы да бар иде. Шәйх игәнәйне җилтерәтеп бурып алып та керделәр. Бу хәлгә тәгаен аптырый калган иде дин әһеле. Бер дә сер бирергә теләмәде, тәүге урынына узып утырды. Шәйх, миңа мөритләреңнең берсе хан кызы Назлыгөлгә никах укыган икән дип ишеттерделәр. Хакмы шул? Шәйх игәнәй бик озак дәшми торды. Ул белә иде, моның белән ул ханның түземлеген сыный. Әгәр дә мәгәр хан сабыры төкәнеп, башлап сүз катса, шәйх аннан өстенлеген исбат итәчәк. Мин мөритләрем белән сөйләшермен, ханиям. Сөйләш, шәйх, сөйләш. Гайбәт сатучыларның телләрен кистерү минем эш. Аларны табу синең эш. Назлыгөл белән бер кеше никахлашкан икән, һәм синең мөридең аларга никах укыган икән, бу хәл шын булып чыкса, сиңа шәйх 1000 алтын вәгъдә итәм. Шәйх игәнәйнең үте сытылыр дәрәҗәгә җитеп ханга ачуы чыкты. Кем ул аңа? Нинди шәйх үзенең мөриден хан җәллады балтасы астына куяр икән? Андый шәйхнең абруе көне белән юкка чыгачак. Хан кызына бер мөриде чынлап та никах укыган икән, языгы үзенә, даны шәйхкә. Димәк, халык Алладан курка. Ә Алладан курыккан шәйхтән дә куркыр. Булгарда кыз урлау шаккатырлык хәл түгелдер. Яшереп никах укуларда булгалап тора. Бу хакта шәйх эш үткәч кенә ишетә. Иллә яшерен никах укыган мөриденә җәза бирергә ашыкмый. Таяк ике башлы. Мөриденең никах укуын фаш итү, иманын фаш итүдер. Икенче көнне иртәнге аштан соң шәйх игәнәй берәм мөритләрен янына чакыртып алды. Ул берсенә дә хан кызы хакында әйтмәде. Шәйх бары тик аларның хәл-әхвәлләрен, кайларда булуларын, бүген ни кылып ятуларын, ниятләрен генә сорашты. Мөриде Бәдретдиннең кулындагы зөбәрҗәт кашлы йөзеккә, шалмасындагы гәүһәргә игътибар итте. Йөзекне кем бүләк итте? Дип сорады. Әллә берәр бай сәүдәгәргә яки кашкыннарга никах укыдыңмы? Бәдретдин агарынып калды. Шарасыздан йөзеген салып, шәйхкә сузды. Шәйх йөзекне алмады, кул гына селтәде. Кемгә укыдың? Гаеп миндә түгел, шәйхем. Төнлә белән электрделәр дә алып киттеләр. Сизми дә калдым. 2 көнлек юл үткәч кенә күземне ачтылар. Кашкыннар дип әйтмәс идем мин аларны. Кем сиңа кашкыннарга никах укырга рөхсәт итте? Бу хәтлесен үк Бәдретдин мөрид бөтенләй көтмәгән иде. Ул шәйх игәнәйнең аягына төште. Мәҗбүр иттеләр, шәйхем. Кашкыннар кулында кызлар күпме? Күп дисең,
Хан кызы Назлыгөл дә алардамы? Аллам сакласын, шәйх, Сөбханаллах, булмаганны. Башыма тай типкән мәллә минем. Никахны кашкыннарга гына укыдым. Хан кызы Назлыгөлне таныйм, ул алар арасында юк иде. Коръән тотып ант итәм, шәйхем. Ашыкма, кабаланма диммер идем. Ашыкма. Әйе. Бу дөньяда төрле хәлләр була. Бәлкем, син хан кызын танымагансыңдыр. Я Алла, шәйхем, хан кызын танымаска, минем аны бер тапкыр гына күргәнем булмады. Ипи изе күрмим менә. Хан кызы алар арасында юк иде. Кызларның ата-аналарыннан башка никах уку зур языктыр. Әйе, гөнаһтыр мөридем. Языгың кая илтерсең? Языгың. Карыша алмадым, шәйхем. Янадылар, муеныма бау ташладылар. Хак, шулай булгандыр. Әмма син муеныңа бау ташласалар да, ата-ана рөхсәтеннән башка кыз балага никах укырга. Ай-һай, Мулла Бәдретдин, ай-һай, хакик языктыр, хакик, кылган языгың дим. Мин сине, Мулла Бәдретдин, казый кулына бирергә мәҗбүрмендер. Килеш, язмыштан узмыш юктыр. Кашкыннарга никах укыган өчен, беләсеңме хан сине нишләтәчәк? Бит алар ул бишара кызларны ата-анадан урлап алып китәләр. Бер кайгыга ике хәсрәт. Менә синең кыз балаң булсын да, аны урлап алып китсеннәр дә, аннары синең кебек ибе беткән аңа никах укысын ди. Шәйхем, аларның күбесе үзләре теләп кашкыннарга ябышып китәләр икән, үзләре әйттеләр. Я Алла, Мөхәммәд Расулулла, ни сөйлисең син, Мулла Бәдретдин, тузга язмаганны? Ирекле көннән кыз бала кашкыннарга ияреп китәме, хавызыңнан җил алсын. Ни сөйле бит, ни сөйли бит, Худайның хикмәте, әй. Шәйхем, коткар мине зинһар, коткар. Ни кушсаңыз шуны кылырым, ни кушсаңыз да. Хан җәлладыннан башың шаптырасың килмәсә, мин әйткәнне тыңла, Мулла. Епископ Габбас саулыгыннан зарлана икән. Урынга калган диләр. Газраил көтеп ятадыр. Ярдәм итәрсең үзенә. Аннары бер җайдан ширкәүнә дә ут салырсың. Шуларны кылсаң, үлемнән генә түгел, барлык гөнаһларыңнан да котылырсың. Алган савабың гомерең буена җитәр. Урының иҗмахта булыр. Бәдретдин мөрид яна шәйх алдына капланды. Шәйхем, ширкәү таштандыр, янмас ул. Йөрәк ачуын кушып салсаң, агач түгел, таш та янар. Мулла Бәдретдин. Муеныма бау салдырма, шәйх, коткар. Изгелегең онытмам, гомерем буена намазлык өстендә. Тор, Мулла Бәдретдин. Бар, кушканны үтә. Сиңа башка чара юктыр. Бәдретдин мулла чыгып киткәнче, шәйх игәнәй аның бөкшәеп калган җилкәсенә карап торды. Епископ Габбасны үтерсә, шәйх үзе дә юкка чыгар. Җитте аңа да. Моның белән ул ике дошманыннан бер юлы котылыр. Җыйган малы ике тапкыр хаҗга барырга җитәрлек. Димәк, вәзир Камайның хатыны Туйбикә бөтенләй үк саташмаган икән. Хан кызының бөтенләй уйламаган оста Дәүран кулында булу ихтималы да бар. Шул ук вакытта кызны әлбәттә Улуг Мөхәммәд кешеләренең дә урлаулары мөмкин. Ул гынамы? Сәлим ханның энесе Мөхәммәд Галимбәкнең шушы юл белән абасыннан үч алуы бар иде. Кыскасы, шәйх игәнәй баш өстендә болытлар куера башлады. Китеп тору хәерлерәк булырдыр. Үлем белән тартышып яткан Туйбикә аңа күрәзәдәй, "Угланым Дәүран хан кызы Назлыгөлне ярата. Ул аңа өйләнер. Син аңа ярдәм итәрсең, никахында укырсың. Ишетәсеңме, шәйх? Нәзерең ал. Менә монда, миндәр астында. Ал. Бу байлык сиңа 7 тапкыр хаҗга барырга җитәр", дигән иде. Үткән эшкә салават, әмма аның алтын тулы янчыкны алуын оста Дәүран күреп торды. Останың бу хәлне ханга җиткерүе бар иде. Җиткермәде оста, Казан каласын салырга китеп барды. Килер бер көн, әйләнеп кайтыр, шәйх каршына килер, әллә нинди шартлар куяр.
Хан кызы кулына төшсә, оста егетнең шәйхтән никах укыттыруы көн кебек ачык иде. Һәм шәйх игәнәй укыр, каршы килә алмас. Үз гомерендә беренче тапкыр диярлек шәйх игәнәй кыен хәлдә калды. Әйе, ул китәргә тиеш. Иллә ул башта оста Дәүранны күрер. Чынлап тамы хан кызы аның кулында. Тик нигә аңа хан кызы? Аннары оста, кылшура оста. Кыз кеше кыш түгел, бер өйеннән китсә әйләнеп кайтмый. Ә ул кайчанда булса бер әйләнеп кайтыр. Әйтик, Сәлимхан, Субханалла, машалла, я Алла Мөхәммәд Расулулла, ни сөйлим? Иманы камилдер, иртәгә мулласы Бәдретдин ширкәүгә ут салыр. Я барышлый, я кайтышлый, епископ Габбасның башына җитәр. Мулланы бик тиз табарлар. Ә ул Чүбекбаш бик тиз барысында ханга сөйләп бирер. Юк, мулла Бәдретдинне дә калдыру ярамастыр. Таңа таратмас, шәйх шәкертләре Гатый белән Тақийны чакыртып алды да, ширкәү урамы башында мулла Бәдретдинне көтеп торырга һәм кылган гөнаһлары өчен, аның гөнаһларын бик күп итеп тизеп чыкты, кул аякларын бәйләп, яваннар урамындагы кыйга ташларга кушты. Кеше кара күзенә чалынмагыз, тавыш-мазар чыгармагыз, сезне беркем дә күрергә тиеш түгел. Кушканны үтәсәгез, урыныгыз ыжмакта булыр. Гомерегез буена савап алып торырсыз. Болгар каладан чыгуга шәйх игәнәй атын куалап алып китте. Ул белә иде. Бүген төнлә мулла Бәдретдин епископ Габбасның өенә үтеп керер һәм аны теге дөньяга җибәрер. Калганы барысы да ул уйлаганча барыр. Бәдретдин мулла шул ук төндә ширкәүгә ут салыр, соңра аны Гатый белән Тақий тотарлар да, кул аякларын бәйләп, авызын томалап, капшык кигезеп, яваннар урамындагы кыйга салырлар. Шулай буласына инанса да, шәйх игәнәй шикләнде. Шуның өчен Болгар каладан ерак китү хәерлерәк булыр. Аннары аны куа чыгулары бар иде. Хак анысы, ул беркемгә дә бер сүз дә әйтмәде. Хәтта аның китүен дә хатыннары да белмәделәр. Ул аларга соңра хат язарга дигән нияткә килде. Әйе, исән-имин үргәнешкә барып җитсә, бер кайтмаса, бер кайтыр. Раббысы ярдәм итәр әле. Егерме 29-нчы бүлек. Урманга килеп керүгә, Зәйтүнә гүя үз дөньясына кайта иде. Иксез-шиксез далада үссә дә, урманны ул беренче килүгә үк яратты. Даланың үз яме, урманның үз манзарасы икән. Иллә дала онытылмый. Һәр чак хәтердә. Шул ук вакытта урманга да гашык булды. Алай да дала күңелне тарта төшә. Чыгар иде дә далага офыккача сузылган үлән диңгезенә багар иде. Зәңгәр һавада ялгыз бөркет талпына. Ис итмәгәндә якында гына әши итеп йомран сызгырып җибәрә. Еракта җир белән күк изе үбешкән офыкта ат көтүе утлый. Әкият батырларын хәтерләтеп, ат менгән көтүчеләр күренә. Дала читенә китеп байыган кояшны күзәтергә ярата иде Зәйтүнә. Күңеле кояшка иярер. Кай тарафларгадыр ашкыныр иде. Үсеп исәя төшкәч, абасы Башман аны Болгар калага алып килде. Соңрак Әмир Хаҗи бикәсе Зәйтүнәне үз гаиләсенә тәрбиягә алды. Бикә аны үз баласыдай якын итте. Һәм еш кына үзе белән урманга алып чыкты. Башта урман Зәйтүнәне куркытты. Һәр агач артында кемдер пусып тора, ниндидер җанвар яшеренгән кебек тоелыр иде. Әмма тора бара гадәтләнде, өйрәнде һәм урманга барыр өчен һәр чак ашкынып тора башлады. Бикә аны еш кына бер үзендә җибәргәләде, чөнки кыз егетләр кебек үк уктан ата, атта йөри иде инде. Урманга килеп керүгә, аның сулы шалулары үзгәрер, күңеле күтәрелер, җырлыйсы килеп китәр иде. Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнәгә 20 яшь тулганда аңа 7-8 җирдән яучы килгән иде инде. Иллә кыз берсенә дә ризалык бирмәде. Аңа өйләнергә теләгән егетләр арасында аталыклар да, меңбашлар да, сәүдәгәрләр дә, сарай куштаннары да бар иде.
Мәгәр кызның йөрәге берәүсенә дә тартылмады. Әнә шулай еллар үтә торды. Хәзер инде сазаган кыз атын алса да, кияүгә чыгарга һаман ашыкмады. Кемнедер көтте. Кемне? Бер үзе генә белә иде. Башта кызны «Картаясың бит инде балакай» дип үртәүчеләр булгаласа да, соңрак бу хакта әйтүчеләр дә бетте. Юк, кыздан өметләрен үзүдән түгел, гүзәл вә батыр кызның үзе теләгән кешегә генә чыгасына инануларыннан иде булса кирәк. Хәтта үз баласы кебек күргән Акбикә дә кыздан бу хакта сорарга кыймады. Зәйтүнә һаман үз ишен көтте. Һәм гаҗәбе шул иде, килерен белеп көтте. Хыялы белән ул аны әле урманда, әле сарайда, әле җыеннарда күрде. Әле бөтенләй тузга язмаган җирдә Бикә янында очратты. Ләкин гомер үтә ич, ә ул юк та юк. Мәгәр аның ошбу дөньяда булуына иманы камил иде. Тик әлегә кадәр алары очрашмадылар гына. Иллә барыбер ул аны очратыр да «Син минем язганым» дип әйтер. Әйтер, бер дә уялып вә тартынып тормас. Чөнки ул аны шактый еллар көтә инде. Аннары барысын да сөйләп бирер. Юк, ул аңа һич ни әйтә алмас. Әмма көткәне аның ни әйтергә теләгәнен күзләреннән аңлар. Аллаһ Тәгаләдән язган кеше булса, ул аның мәхәббәтен йөрәге белән тояр. Зәйтүнә урманга күп вакытта атка атланып барды. Җәяү чыккан чаклары да булгалады. Менә бүген дә ул туз тубалын алды да җиләккә дип юлланды. Таныш юллар, таныш сукмаклар, таныш аланнар. Җиләкле аланга җиткәч, чәчләрен сибеп төшергән ак каенга, аның белән янәшә көч-куәте күзгә ташланып торган карт имәнгә игътибар итте. Алар артында сәер хәл, яфраклары серләшеп, усаклар шыбырдашып утыра. Зәйтүнә үз алдына елмаеп куйды, рәхәт иде аңа монда. Аяк астында таҗларын киң җәеп утырган күк башлар, куе яшел үлән арасында кып-кызыл башларын түбән игән җиләкләр. Түзмәде, тәлгәшләрен салындырган берничә төпне күрүгә җиргә утырды. Кибә башлаганнар, кыелганнар. Ә урманда тыныч, рәхәт, шылт иткән тавыш юк. Табигатьнең хозурлыгына сокланып утырасы да утырасы иде шунда. Кич булганчы, кояш байганчы. Шәйх Игәнәйдән һәм аның мөритләреннән качып йөргән Кам Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнәне тәүге тапкыр шунда күрде. Итәкләрен киң җәеп, алан уртасына утырган да хозурлык кыла. Гүя күктән төшкән Алиһә. Күрде дә Кам кызны, тамам өнсез калды. Ләкин шундук исенә килде. Таныды кызны. Кашанда күргәне бар. Башман Баһадир сеңлесе Әмир Хаҗида тәрбияләнә, бик күп яучыларны кире бора. Менә кем Алиһә сүрәтенә кереп утыра иде аланда. Кам агач артыннан чыкты һәм әкрен генә аяк очларына баса-баса алан уртасында хыялга бирелеп утырган кызга таба кузгалды. Ни сәбәпледер йөрәге аның лепер-лепер килде. Жаны ышып чыгар дәрәҗәгә җитте. Юк, кыз янына ук барып җитә алмады. Туктады һәм үз йөрәк тибешен үзе үк тыңлап торды. Тәгаен каушады, ни кылырга да белмәде. Туктале, ни өчен аның янына бара әле ул? Кыз Әмир Хаҗи сараенда яши, кагылу түгел, аңа күренү дә куркыныч иде. Аның биредә яшәвен берәү дә белергә тиеш түгел. Ул Кам, аты даны буыннан буынга күчеп килгән Болгар Кам. Кыз балага кагылырга да, аңа күренергә дә хакы юк. Жанын Тәңре алып киткән Улуг Кам аңа атын углан кешегә биреп калдырырга кушты. Моны нәкъ ул кушканча кылырмын дип, ул аңа ант итте. Кам акрын гына артка чикте, яна агач артына пысты. Шул чак тукран тукылдый башлады. Тукран шул кадәр тиз вә каты тыкылдатты ки, кыз түзмәде, башын күтәреп карады. Ахыр торды, җиргә куйган тубалын алды. Кызның өстендә бала итәкле күлмәк, кыска җиңле яшел камзул, башында чиеп бәйләгән ак яулык. Чәчләрен сибеп төшергән каен ябалдашлары арасында сайыскан шаркылдый башлады. Зәйтүнә башын күтәрде. Тирә ягына каранды. Сайыскан тикмәгә генә шауламас, димәк, якын тирәдә кемдер бар.
Шунда ул нарат агашы артында посып торган камны күрде. Күрде дә, берәүгә дә буйсынырга өйрәнмәгән жан буларак, аңа таба кузгалды. Әмма кам да аңа таба килә башлады. Әнә шунда гына кыз шомлана калды. Башта ул кычкырасы итте, аннары кашарга кирәк дип уйлады. Әмма тегесен дә, монысын да эшләми тик торды. Кам һаман аңа таба килүен белде. Зәйтүнә аны таныды. Кам. Еш кына кашан базарына килер, артыннан бер көтү бала-чага ияргән булыр. Анда ул бер мискин булып кына күренгән иде. Биредә исә кыз аннан шүрли калды. Тукта, ары килмә, дип буйырды ул. Бер адымда атлама. Ишетәсеңме, кам? Кам туктады, килешсез итеп елмайды. Мин сине беләм, диде ул. Син Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнә. Курыкма, мин кам. Бу урман минеке. Минем монда куышым бар. Мине шәйх мөритләре эзәрлекли. Гәрчә әмир тыйса да. Сине берәү дә эзәрлекләми, кам. Синең берәүгә дә кирәгең юктыр. Мин бар кешегә дә кирәк. Мин бай кеше. Минем Аллам бар. Җитмәсә, дивана икәнсең бит, бишаракай. Ничек сине Йомагыл Тархан тотып зинданга япмый? Йомагыл Тархан әйбәт кеше. Шәйх мөритләре яман. Алар мине рәнҗитә, базардан куалар, мыскыл итәләр. Аларның үз аллалары. Минем үз Аллам. Кемнең Алласы өстен чыгар, ахыр заман җиткәч, барысы да ачыкланыр. Кам бер кайчанда юк бар Аллага иман итмәс. Аның табынган Алласы да саф алтыннандыр. Эй мискен, кайда ул Аллаң? Куышың кайда? Күрәсең киләме, урман кызы? Нигә миңа урман кызы дисең? Кашан каласындагы ил халкы барысы да сине урман кызы ди. Кечкенә чакта, еракта, Иделнең түбән ягында торганда миңа дала кызы диләр иде. Хәзер менә урман кызы булдым. Син чынлап та урман кызы, Зәйтүнә. Моңа кадәр бер ялгызы җиләккә килгән кызны күргәнем булмады. Син беренчеседер. Аннары алар барысы да миннән куркырлар иде. Син курыкмыйсың. Мин синнән чынлап та курыкмыйм, кам. Зәйтүнә камның үз киемнәренә, шалтырауык бака кабырчыкларына игътибар итте һәм елмаеп куйды. Алламны күрергә теләсәң, минем арттан бар, урман кызы. Зәйтүнә икеләнә калды. Кам борылып китеп бара иде инде. Куышың еракмысың? Ерак түгел, диде кам, һәм әйләнеп бала-чага кебек кул изәде. Ышанырга да, ышанмаска да белмәде Зәйтүнә камга. Әмма биленә таккан хәнҗәрен барлап куйганда итте һәм кам артыннан кузгалды. Кам артына да әйләнми тар сукмактан бара да бара. Ниһаять, куе агачлар арасыннан бара торгач, ниндидер тарлавыкка килеп чыктылар. Бу тарлавыкны аркылы чыкканы бар иде Зәйтүнәнең. Әмма бер кайчанда түренә кадәр барып җиткәне юк иде. Әле киңәеп, әле кеше вә ат үтәрлек кенә тараеп кала тарлавык. Аяк астында аппак ком. Күп җирдә агач ябалдашларын кушып, куыш хасил иткәннәр. Шомлы урын иде. Ә кам һаман бара да бара. Җитәбезме инде, кам? Җиттек, диде кам һәм Зәйтүнәгә таба борылды. Җиттек, урман кызы. Мине барысы да рәнҗетә, кимсетә. Ә мин биредә иректә. Тау куышында иректә, диде кинаялап Зәйтүнә. Иректә, урман кызы. Кам кызга кулын сузды, менә кайчан икеләнә калды Зәйтүнә. Курку түгел иде, әллә ни шунда. Шикләнүме? Кам аның кулыннан алды, кам яшен яшәгән иде инде, ләкин моңа кадәр бер кайчанда хатын кызга кагылуга тетрәнү тоймаган иде шикелле. Кыз аңа ияргәндәй ярты адымга гына кала төшеп, әмма кулын ышкындырмыйча тау куышына таба кузгалды. Зәйтүнә аңа нидер әйтте, кайгыртучанлык күрсәтте, кызганды. Бу хатын кызга хас сыйфат иде.
Ләкин кам колагында кызның тавышы сандугач моңына, ялгыз калган байгыш сагышына әверелде. Тау куышына керер алдыннан кам кызга әйләнеп карады. Кызның йөзендә курку галәмәтләре юк, киресенчә кызыксыну шарасы. Иреннәрендә иртәнге таңда үлән кыягына төшкән шык сафлыгы. Шынаяктай ак муенында гәрәбә төймә, хәситәсендә асыл ташлар җемелди. Беләзеге күзне тартып тора. Тау куышына бер адым калгач, исенә килгәндәй кам туктап калды. Куе агач ябалдашлары аша тәңкә-тәңкә булып куыш алдына кояш нурлары төшкән. Көмеш тәңкәләр хәтта кызның яшел камзулына да кунган. Бу сүрәт кызны тагын да серлерәк итә иде. Әйдә инде кам, нигә туктап калдың? Мин сине беләм, син кам. Шамаилгә табынасың, шулаймы? Кам чынлап та урман кызыннан курка калды. Мәгәр шигенер әмәле дә калмаган иде инде. Ул тәвәккәлләде. Кыю рәвештә тау куышына атлады. Куыш эше караңгы иде. Кам үрелеп кенә кисәү агачы алды, ут салды һәм бер сүз әйтми алдан барды. Бераз баргач кына «Калышма, урман кызы», диде. Тагын бертен баргач кам туктады, ниндидер шыпта ишекне ачты, алдан кирде һәм кирүгә артына әйләнеп карады. Кызның да үзенә ияргәненә инангач кына түргә узды. Кисәү агачын кыяга кыстырды. Шушында торасыңмы? Кыз түр яктагы шыптага күз төшереп алды һәм кыю рәвештә шунда таба атлады. Кам аңа аркылы төште. Анда кирү ярамый, диде кам курка калып. Нигә ярамый кам? Зинһар анда кирмә, урман кызы. Тирән кое анда. Куркыныч. Зәйтүнә үрелеп кисәү агачын алды һәм камны урап узды да шыпта ишекне күтәрде. Ләкин янә каршысында камны күрде. Зәйтүнә кисәү агачын камга бирде дә артка чикте һәм шыптаны төшерде. Син миңа ачуландың, урман кызы, диде елар дәрәҗәгә җитеп кам. Кам алгы якка чыкты, ләкин торак куышында кыз юк иде инде. Кам бер тынга катып калды. Аннары торагыннан тау куышына чыкты, кыз анда да юк иде. Кам тарлавыкка таба йөгерде, куыш аңа таныш иде, ләкин урта бер җирдә туктап калды. Нигә аңа бу кыз? Ни булды аңа? Кыз шулай сихерләдеме? Бит аның биредә яшәвен белсәләр, харап. Хәзер генә ул бабалары 1000 еллар буена саклаган серне ниндидер кызга аша язды. Ә бит алтын шәмәилне ул бары тик Ират балага гына ышанып тапшыра ала. Бу хакта ул атасына ант ичте. Ә ул картлык көнендә ниндидер ирдәүкә кызга ашып бирә язды. Ярый әле Тәңре саклады. Күрсәтмәде Шамаилне. Иллә тау куышын күрсәтте. Кам ни кылырга белмичә торак куышына әйләнеп кайтты. Бу кыз абасын ияртеп килсә, нишләр? Кам түр яктагы киң түмәренә утырды да, кисәү агачын янәшәсенә куеп, уйга калды. Кыз чынлап та Баһадир башман сеңлесе идеме? Аның сүрәтенә кергән урман иясе булса, Болгар халкы урман иясен шүрәле ди. Имеш хайван да җәнлек тә түгел, адәм баласына да охшамаган, әллә ни шунда. Маңгайында мөгезе бар, имеш, бармаклары озындыр, кешене күрсә кыйнамый сукмый, янамый куркытмый, кити-кити уйник дип җанын ала һәм уйник дисәң, кытыклап үтерә икән диләр. Мәгәр кыз бер дә Я Хода, кыздагы гүзәллектән күз камашырлык, урман иясен күрсәң котың алыныр диләр. Мөгъҗизага ия булып, шул кыз сүрәтенә кергән булса гына инде, албасты булып чыкса. Сәер бер хәләттә иде кам. Кинәт ул нидер сизенеп башын күтәреп карады һәм ишек яры басып торучы урман кызын күргәч, шак кына кычкырып җибәрде. Кыз елмая иде. Курыктыңмы кам? Рәнҗетмә мине, урман кызы, диде кам һәм җиргә тезләнде. Мин былай да бәхетсез кеше. Мине бирегә Болгар камалып килде. Миңа ул вакытта 5 яз гына иде әле. Үзенең атын белмим, ә миңа Болгар атын кушты. Ул мине бар яктан да үзенә охшатып тәрбияләргә тырышты. Һәм теләгенә иреште бугай. Мин бары тик ул кушкан шараларны гына кылдым.
Күп вакытта без каладан калага йөрдек. Тау куышына бик сирәк кайттык. Иллә кайбер җәйләрдә хәтта кышларда да биредә яши идек. Биредә гомер кичерә идек. Шуннан көннәрдән бер көнне кешеләр килде. Кирмәнне, шайтан манарасын торгыза башладылар. Атам аны каланы күтәрүче останы кисәтте. Бу изге урын, кагылырга ярамый диде. Әмма оста да, әмир дә аны тыңламадылар. Шуннан атам кала нигезенә кирип ятарга мәҗбүр булды. Шуннан бирле мин бер үзем калдым. Яшәү шарам атам юлын дәвам итү булды. Инде мин дә картайдым. Мин сине бу иректән коткара алам, кам. Әйдә кашанга, 5 намазга утырмасаң да, кеше янында кеше булып яшәрсең. Шамаилең калсын шунда, ул берәүгә дә кирәкми. Кам шикләнә һәм курка төшеп Зәйтүнәгә карады. Гаҗәп хәл. Күзләре шул кадәр зәңгәр иде ки камның, якты күлне хәтерләтер иде. Әйе, зәп-зәңгәр төпсез күл һәм самими караш. Җәберлә мине. Урыш, каһәрлә, урман кызы. Тик син хаклы түгел. Мин бәхетле, мин ирекле, мин бай кешедер. Минем кулымда бабаларыбыздан калган. Кам күтәрелеп кызга карады, Зәйтүнә һаман елмая иде. Юк, кимсетеп тә, мыскыл итеп тә түгел, әхәленә кирергә теләп, фаҗигасын аңлап елмая һәм иң мөһиме аның бай булуына ышанмый иде. Ә бит ул бай, чынлап та бай. Мин китим, кам. Соң инде, кояш байыр, диде Зәйтүнә. Кам дәшмәде, кызга күтәрелеп карамады. Ул борчулы, гасалы, кайгылы иде. Ул атасының васиятен бозды. Тау куышына ират заты түгел, хатын кыз заты алып кирде һәм сирен ачып бирде. Шамаилне күрмәсә дә шикләнде. Эчке якта нидер барына инанды. Абасынмы, әмир азатларынмы ияртеп килер. Килер дә камны бар нәрсәдән дә мәхрүм итәр. Шамаилне аның берәүгә дә күрсәтәсе килми. Көч-куәте җитсә, ул аны үзеннән дә яшерер иде. Тик күрми түзә алмый. Аның бөтен куанышы, яшәү мәгънәсе Шамаилдер. Ул зифа, гүзәл, соклангыч матурдыр, әмма ул салкын, жансыз, бер кәлимә сүз әйтә белми. Кам аның белән кайтавассыз сөйләшә, ул аңа барлык серләрен ача, ә гүзәл Шамаил дәшми дә дәшми. Атасы аңа Шамаил ахирәттә генә кеше телендә сөйләшә башлаячак, диде. Сөйләшмәсә дә, дәшмәсә дә, кам аның белән үзен ялгыз тоймый. Еш кына ул аны җанлы зат итеп төшендә күрде. Шашар дәрәҗәгә җитеп яратты, сөйде. Атасы аңа картая башлагач, Шамаилгә ышанышың җуя башларсың, ләкин анда да син аны ташлама. Ул сиңа һәр чак ярдәм итәр, күңелең юатып торыр, үзенә дәшер, дигән иде. Мәгәр картайгач та, буыннары каткач та, сирәк булса да ул Шамаилне төшендә күрде. Ул аны яшь чагындагы кебек шашып сөйде. Ә инде тирләп пешеп уянып китүенә аяк ышында жансыз Шамаилне күреп, үз-үзен кызганып куяр иде. Ләкин соңгы 2-3 ел эчендә Шамаилнең алтын сыны да төшенә кирми башлады. Ул аның өчен һәр чак салкын булды. Һәр чак җавапсыз калды. Менә хәзер аның алдында урман кызы пәйда булды. Ул гүзәл, матур, сылу һәм зифадыр. Тавышында шишмә шилтерәүләре, сандугач моңнары, әмма камда куаныч түгел, кайгы. Зәйтүнә тау куышыннан ничек чыгып китүен абайламый калды. Хәтерендә исендә калдыру нияте белән куышка әйләнеп карады. Куыш карама ябалдашлары арасыннан бөтенләй күренми иде. Куышка моңа кадәр берәүнең дә тап булмавы табигый хәлдер. Ләкин кемгә кирәк акылы зәгыйфләнеп килгән кам һәм аның таш Шамаиле. Шамаилне Зәйтүнә күрмәде, әмма бераз сизенә иде. Шамаил таш сындыр. Борын-борын бабалары әнә шундый таш сыннарга табынганнар. Аңа хәтта ир балаларын корбан иткәннәр. Мал туар, балык кына түгел. Таныш аланына җитүгә, тубалын урынында күреп, Зәйтүнә хәтта үз алдына көлемсерәп куйды. Һәм тирә ягына күз ташлады.
Янәсе үнендәме, төшендәме булды бу хәл? Шынлап та кам янында булдымы ул? Булгандыр, барысы да шын кебек. Әнә тукран тукылдый, сайыскан шаркылдый, ашыга төшебрәк тубалына бераз җиләк җыйды да кайтыр юлына төште. Көн кичкә таба авышкан иде инде. Менә бу сукмактан бер төн барасы да болынга чыгасы, болын аша чыгуга кашан каласы. Кайдадыр туяк тавышлары ишетелде, Зәйтүнә йөгерә үк башлады. Тизрәк болынга чыгасы итте. Шул чак җир астыннан калыккандай аның каршында бер Азат пәйда булды. Агачлар арасыннан болын күренә иде инде. Кая булай ашыгасың, Шибәркәй? Диде кинаяләп Азат. Тубалыңда ни? Җиләк бик аз. Җиләк юк инде. Соң, диде Зәйтүнә, һич ни булмаган кебек, иң мөһиме, мин синнән бер дә курыкмыйм дигәнен аңлатырга теләп булса кирәк. Һәм ул шулай иде дә. Әмма Азат үтә дә әрсез булып чыкты. Зәйтүнәгә якынрак килде дә, атыннан да төшмичә тубалын тартып алды. Зәйтүнә жан фәрманга болынга таба йөгерде. "Тукта, тукта!" дип кычкырды аның артыннан Азат. Ул аны шаптырып җитте дә аты белән каршы төште. "Туктатма мине, ни хакың бар? Син карактанмы?" "Карактан булсам, гүзәлкәй, ни кылыр идең?" "Мин Башман Баһадирның сеңлесе. Мин Башман Баһадирның сеңлесемендер. Кагылма миңа." "Әнә ничек икән? Әнә нинди асыл кышка тап булды абзаң." Азат әшитеп сызгырып җибәрде, шундук урманнан тагын ике җайдак килеп чыкты. Һәм шаптырып алар янына якынлашты. Җайдакның берсе килә-килүгә атыннан төште, һәм Зәйтүнәгә баш иде. "Саумысыз, Зәйтүнә туташ? Сез зинһар кичерә күрегез инде артыкны. Исеме дә артык, кылганы да күп чак артык булыр. Ул сезне танымый, күргәне булмагандыр. Зинһар дип әйтәм, кичерә күрегез. Артык, беләсеңме кем синең алдыңда? Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнә, гүзәлләрнең гүзәле, 7 яктан килгән 7 баш кыданы кире буручы Шибәр. Кашкын җикмәргән? Саумы? Искитмәле хәл. Сине урманда очратырмын дип кем уйлаган? Баһадир булырсың дип йөри идем мәргән. Сине. Син башыңны кашкынлыкка, юлбасарлыкка салгансың. Казак булып йөрсәң бер хәл иде. Кашкын бит, кашкын." Диде. "Эй, гүзәл кыз, узынмы әле син алай?" Диде артык. "Җик, рөхсәт ит, алып китимче мин бу гүзәлне урлап." Артык шулай диде дә атыннан төшеп Зәйтүнәгә таба атлады. Хикмәти хәл, җикмәргән күз ачып йомарга да өлгермәде, Зәйтүнә артыкны төртеп йыкты да аның атына атланып калага таба чапты. Җикмәргән башта ни көләргә, ни кыз артыннан куа барырга белми торды. Шак катмалы хәл иде. Ул арада кызыкай шактый ераклашкан иде инде. Мамак җәясенә ук илде. "Уктан алыйммы, җикмәргән?" Җикмәргән айнып киткәндәй булды. Мамакның шынлап та кызны укка алуы бар иде. Ул тегенең ук җәясен камчысы белән сугып төшерде. "Акылдан шаштыңмы әллә, Мамак? Мин аны куып җитәм." Җикмәргән сикереп атына атланды һәм кызны куа китте. Аның артыннан артык. Атымны алып кайт!" дип кычкырып калды. "Зәйтүнә, Зәйтүнә, туктагыз, туктагыз, тукта!" 50 соң иде инде. Кала яклап унлап Азатның аларга таба чаптырып килүен күргәч, Җикмәргән кире борырга мәҗбүр булды. Артык Мамакның атына икенче кеше булып атланган иде инде. Ул аларга "Урманга таба чабыгыз!" дип кычкырды да ук җәясен алды. Азатлар куа килгән хәлдә атышырга иде исәбе. Ләкин Азатлар бер ара килделәр дә кире калага борылдылар. Урман сукмагыннан бер тын баргач, ниндидер аланга җитүгә, Җикмәргән атыннан төште дә, йөгән тезгенен аягына киеп, сузылып үлән эченә ятты. Ат умырып утларга тотынды. Ул арада аның янына Артык белән Мамак килеп туктадылар. Артык аттан сикереп төште дә тыз-быз йөренергә кереште. Мамак исә кит-кит көлә башлады. Җикмәргән турып утырды һәм Артыкның шәбәләнүенә йылмаеп куйды. "Кызык итте дә сиңа, кызык итте дә сиң Артык, әй. Күрдеңме ничек ташланды миңа урман мәшесеме? Син аны Мамакка уктан алырга бирмәдең, җәясен сугып төшердең. Уял бераз, Артык, хатын кызны уктан алыймыш, мәргәннәр. Үз акылыңдамы син?" Диде Җикмәргән чынчынлап ашулана башлап. "Син аны урларга иткән идең түгелме соң?"
Артык җикмәргән янына утырды. Тезләрен кычаклап, силкенә башлады. Һәм мамакка ияреп, хәзер инде үзе көлә-көлә тәгәрәде. Шәп итте бит, әй! Кем уйлаган аның шулай итәсен? Исләмидә калдым. Төртеп кенә җибәрде дә атка ашып менде диярсең. Путасындагы хәнҗәрне күрдеңме соң? Ул сине барыбер якын җибәрмәс иде, мамак. Октан да синең белән миннән остарак ала диләр аны. Шулай булгач, атсыз калуыңа бер дә уфтанасы түгел. Ат табылыр ул, әнә шундый кызны кулга төшергән булсаң. Әйтерең бармы, мамак? Әй сылудасың үзе, күзләре ут диярсең. Горур, тәкәббер, һавалы. Җикмәргәнгә ни диде? Тикмәгә генә 7-8 башкыданы кире бормагандыр шул. Үзенә тиңне тапмагандыр. Җикмәргән, сиңа көлке. Хәзер кайдан ат табам инде? Атыңны үзең урлаттың, үзең табарсың да. Артык елга буендагы болынга төшәсең дә, бер үземме? Атыңны шәүләп урлаттык дип әйтергә исәбең юктыр бит. Ат табылыр ул. Менә нәрсә азатлар. Урман миңа ошый. Әллә мәйтәм, бирдә калабызмы? Кыз да бер килмәсә бер килер, Артык. Атым китереп бир дип әйтергә исәбең юктыр бит, җикмәргән. Нигә? Китермәс дисеңме? Мин бирдә калырга ризамындыр, диде мамак. Миңа да монда ошый, диде Артык. Атымны гына урлаттым. Һәм кемнән диген? Атыңнан җир тишегенә керерсең билләһи. Кыз кешедән бит. Ат табылыр, Артык, башың исән булсын. Әмир Хаҗи болынында ат беткәнме? Ниндәй интелисең, шундайын сайлап аласың. Тотсалар, Әмир көтүчеләре зәһәр халык, беләм мин аларны. Син сатып ал, алтын биреп. 3 алтынга алар сиңа менә дигән ат сатып җибәрерләр. Әмир Хаҗиның атлары тамгалыдыр, җикмәргән. Миңа тамгалы ат кирәкми. Ат табармын, кайгырмагыз. Телим икән бүген төнләүк. Тик берегез сунарга үз бахбайын гына биреп торсын. Яхшы, минем атны алырсың, диде мамак. Тик кара аны, эләксәң, монда әйләнеп кайтмыйсың. Без синең өчен, син безнең өчен үлгән саналыр. Баш өсте азатлар. Атыңны гына бир, мамак. Бер урынына 2 чабышкы кайтыр. Әйтте диярсең. Ук савытым белән калканым кызганам. Кашанның иң оста тимерчесеннән ясаткан идем, диде Артык үртәлеп. Корал да табылыр, җайларыбыз. Башың исән кайтсын, диде җикмәргән, әллә үртәп, әллә ихластан. Инде кайда кунабыз? Син китсәң дә без калабыз бит әле. Көн күрәсе булыр, куш ясыйсы иде һич югы, мамак. Ясыйбыз аны мәргән. Кояш байып килә. Башта чишмәгә барып су алып килим дә, мин куышка агачлар кисә торам, диде җикмәргән. Артык, нигә аптырап калдың? Бар, китә бир. Иртәнгә монда бул. Булырмын, Баһадир. Әйтте диярсең, булырмын. Алла теләсә диген. Әйе, Алла теләмәсә ямандыр. Алла теләсә. Карале, Баһадир, диде Артык кыяр кыймас кына. Әллә инде Башман Баһадир сеңлесенә гашыйк булдың? Нигә дип сорама, монда калырга теләгеңнән әйтүем. Әллә яучы булып барыр идеңме, Артык? Нигә, кирәк дип табасың икән, барырмын да. Ширканчык алдым. Ялан төртеп ига алмас. Юк белән хыялланма, Артык. Кемнәр без? Казаклар да түгел хәтта. Кашкыннар. Беләсеңме, Әмир Хаҗи һәр кашкын башына ни бирә? 100 алтын. Күрдең, ни бәя безнең башлар? Синең 5000 алтын тора, Баһадир. Минеке кыйммәтрәк икән үзе. Димәк, син әйткән хәл буш хыял гынадыр, дускай. Әмма ошады ул миңа. Тәкәбберлеге өчен генә түгел. Күрдем дә югалып калдым. Карашы белән әсир иттеме? Эшләр шулай икән, Баһадир. Кыз монда булыр. Бүген ат, иртәгә кыз. Артык артыгын сөйләмәс. Әйтте диярсең. Моның өчен Әмир синең башын кистерер, Артык. Артыкның башын кисү өчен иң әүвәл аны тотарга кирәк, җикмәргән. Әйе, ярый, мин китим. Аллага тапшырыйм. Куышны үзегез дә ясап бетерерсез, шәт. Ул арада мамак тире капчык белән су китерде. Юлың уң булсын дисәң, су эчеп кит, Артык, диде ул көлемсерәп. Юк инде, мамак, суың кайткач эчәрмен. Ризык булырга язган булса, суың бер кая да китмәс. Хуш алайсаң, игелек сиңа, Артык, игелек, диде мамак. Баһадир,
Куышны әнә теге карама астыннарак куярбыз. Ышыграк та булыр, кеше күзенә дә бик ташланмас. Кара әле, Баһадир. Әмир хаҗи атасыннан аерылып чыгарга йөри диләр. Хакмы икән шул? Сиңа барыбер түгелмени, мамак? Барыбер түгелмени дип, ни иш инде? Бердәмлеккә ни җитә? Хәер, хан кенәзләргә ышанма, Иделгә таянма. Кыры җиргә ни җитә? Куышны әйтәм, кыры җиргә куйдык. Әйбәт булды. Урман эчендә кыры җир буламы, мамак? Әйбәт торак табарга кирәк безгә. Кыш чыгарлык булсын. Их, Баһадир, Баһадир, монда кыш чыгарга язмасын. Иллә синең белән килешергә дә була. Урман миңа ошый. Жайлы урын табып булса, нигә? Кышта чыгар идек. Мин менә тарлавык буенча барып карадым. Хикмәтле урыннар баранда. Монда 3 кешене генә түгел, 1000 азатны яшереп була. Тұрып қарыйк, күз күрер, диде Җикмәргән, куыш өстенә бутаклар ташлый. Куыш ясалып биткәндә, күктә йолдызлар кабынган иде инде. Тиздән ай калкыр, айда ул Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнәне күрер. Күңел күгендә янә Зәйтүнә пәйда булуга, үзе дә аптырый калды Җикмәргән һәм ни уйлаганымны белмәдеме дигән шикелле мамакка карап алды. Ләкин мамакның анда кайгысы юк иде. Ул ушак алып маташа иде.